Исәмісіз эфирда пәнші шәмбі күн яңалықлары студияда Роза Хабибуллина олға таба қой бір темалар турында қысқаша. Фермерларны бір шығын сұрауларға жауап берділер һәм тәжірибе белән ортаклаштылар. Тукай районында семинар киңәшмә узды. Кыйынлыклар артта калачак. Чаллыда Тынычлык проспектын ремонтлау кайчан төгәлләнәчәк? Фермерларның бір шығын сұрауларына жауап берділер һәм тәжірибе белән ортаклаштылар. Тукай районында авыл хуҗалыгы культуралары уңышын булдыру буенча чаралар комплексы мәсьәләләре темасына семинар киңәшмә узды. Анда Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Дмитрий Яшин, Тукай районы башлыгы Камил Нәҗмиев, шулай ук авыл хуҗалыгы оешмалары һәм крестьян фермер хуҗалыклары белгечләре катнашты. Очрашуда безнең төшерү төркеме дә булды. Все сушильные комплексы совместно с комбайнами должны работать как единый слаженный организм. То есть, по сути, все зерно, которое приходит у нас с поля, оно должно быть уже переработано и заложено. Тукай районы Татарстанның алдыңғы авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать үзәкләренең берсе бүгенге көндә бирдә 100дән артык агросәнгать комплексы эшли. По моркови, по столовой свекле, видите, сегодняшний ведомый урожай уже неплохой, хотя она еще рановато. По кукурузе у нас здесь тоже опыт имеется в этом хозяйстве, который по ФОУ, она посеяна. И подсолнечник мы начали, вот третий год, возделываем подсолнечник. Подсолнечник тоже неплохой по урожайности сегодняшний день. Районда 4 ырлыкчылык хуҗалыгы бар. Сәйдәшев авыл хуҗалыгы җитештерү территориясендә гына да тәҗрибә кишәрлекләрендә 144дән артык бөртекле һәм азык культуралары чәчелгән. Мы каждый год высеваем делянки разных сортов, гибридов, оцениваем их способности по урожайности, по полиганию и многие другие факторы. Наша основная деятельность на данный момент – это производство зерна, семян и молока. На данный момент вчера пробно вышли на уборку озимой пшеницы. Урожай планируется хороший. Все, дай бог, уберем. Хәзер Татарстанда урып җыю кампаниясе башланды. Тукай районы шулай көзге будай җыюга кереште. Район башлыгы Камил Нәҗмиев әйтүенчә, 2 көн эчендә 1000 гектардан артык майданда уңыр җыеп алынган. По обеспечению горюче-смазочными материалами обеспечен. У нас, если по кругу взять по году, более 19 тысяч тонн потребность. Но на сегодняшний день для завершения уборочных работ, совместно землеобработки, где-то нам надо около 3000 тонн. На сегодняшний день в хозяйстве накоплено более 450 тонн горюче-смазочных материалов. На высоком подготовленном уровне подходим к уборочным работам. Чара барышында урап җыю эшләрен оештыру, көзге культуралар чәчү, туфракны эшкәртү һәм киләсе ел төп уңышы өчен орлык салу мәсьәләләре каралды. Обязательно эти участки должны быть произрискованы, и на этих почвах выживаемость озимых культур она повышается, и урожайность на этих участках повышается до 30-40%. Орлыкчылык системасы эше турында да сөйләштеләр. Биопрепараты җаваплылыгы шикле җәмгыять үзләренең тәҗрибә кишәрлекләрендә орлыкларның зарарлану дәрәҗәсенә карап, һәр культура өчен аерым сайлап алынган микроорганизмнарның нәтиҗәле кыйммәтле штамнары нигезендә биопрепаратлар кулланып бөртекле культураларны тулыландыруны оештыру һәм яклау темаларына игътибар бирделәр. Почва должна быть живая. Надо работать, хочу сказать, на опережение. На опережение как? Перейти на биологизацию, хотя бы 50/50. Когда уже биология и химия с уменьшенной дозой химии, да, это вот как раз работа получается на результат. Моннан тыш бөртекле продукцияны агросәнгать комплексы продукциясының иминлеген һәм сыйфатын бәяләү федераль үзәге белгечләре тикшерә. Будем определять в первую очередь клейковину и белок, протеин. При аппарате Пертин, значит, уже контрольный молот провели, хотя влажность составляет порядка 23,5. Выход урожая предварительный, вот ручной молот провели буквально и определили они с 1 гектара 89 центнеров. Ну, это хороший урожай, потому что это сорт очень
хороший, будем говорить, урожай хороший. Быйыл республикада биртүкле һәм кузаклы культураларның гомумән майданы 1,168,000 гектар тәшкил итә. Шулардан 730,000 гектар сабан культуралары, шикәр чөгендере өчен 53,000 гектар, майлы культуралар өчен 669,000 гектар, ә бәрәңге һәм яшелчәләр өчен 6,8,000 гектар бүлеп бирелгән. Уже 20 районов зерновые и озимые рапсы вышли. Вот, урожайность пока свыше 40 центнеров идет. Только начинаем, да, то есть урожай в принципе сформировался хороший в текущем году. Я думаю, что все это мы уберем без потерь, да, то есть и результаты ДОШа будут для республики отличные. Киләсе семинарлар Менделеевск һәм Буа районнарында планлаштырылган. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Инде финиш сызығында Йоршалыда бір юлы 3 төп магистральға капиталь ремонт тамамланып келе. Тынычлык, Йоршаллы һәм Муса Жәлил проспектлары. Автомобильчеләр еллар буе дулкынлы юллар һәм тирен чокырлар аша йөрүләрен искә төшерә һәм вакытлыча уңайсызлыкларга түзәргә әзер булуларын таныйлар. Тынычлык проспектында инде асфальтның соңгы катламын салалар, эшчеләр бригадасы автомобиль сөючеләргә кумаучаламас өчен күбесенчә тәүлекнең төнге вакытында эшли. Объектны кайчан файдалануга тапшырачаклар? Бу сорауга җавапны алдагы минутларда сөйләрбез. Тынычлык проспектында юл төзүчеләр берничә атна дәвамында эшлиләр. Автомобиль сөючеләр бу вакыт эчендә булган үзгәрешләрне билгели. Мәсәлән, тирән тәгәрмәч эзләре юкка чыккан, юлның бер өлеше дулкыннар белән капланган була. Юл тигезләнгән, мондый юлдан йөрү бары тик сөенеч кенә дип уртаклаша чолалар һәм шәһәр кунаклары. Мира, да, колея большая, надо делать, ремонтировать. Вот, поэтому пускай ремонтируют дорогу очень хорошо. То есть временные трудности можно избежать, потерпеть. Давно надо было делать, потому что вот такая дорога была. Ну как-то вот по такой волне, как ехать? Вот колея туда, колея сюда. Тынычлык проспектының узунлыгы 6 километрдан аз гына артыграк. Ул Академик Королёв урамыннан башлана һәм Яшьлек проспектында тәмамлана. Юлның киңлеге һәр якка 3тән алып 4 полосага кадәр тәшкил итә. Төзүчеләрнең эш күләме зур. Автомобильчеләр бигрәк тә проспектлар киселешендәге ремонттан канәгать. Аларның сүзләренә караганда, юл канәгатьләнерлек хәлдә булмаган. Состояние дороги отлично, ремонт был нужен, особенно на проспекте Мира, на перекрестке, на пересечении других проспектов. Август уртасына Тынычлык проспектында барлык төзелеш эшләре тамамланыр дип планлаштырыла. Йоршаллы һәм Муса Жәлил проспектына килгәндә, аларны да шул вакытта файдалануга тапшырачаклар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тохир Бикметов, яңалыклар. Аларның хезмәте игътибарсыз калмады. Чаллыда күп еллар дәвамында махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм иткән волонтерларга һәм активистларга рәхмәт белдерделәр. Барысы да 2023 елдан башлана. Башта бу тернәкләндерү үзәге хезмәткәрләреннән торган зур булмаган төркем була, соңрак аңа тәрбияләнүчеләр һәм аларның әти-әниләре дә кушыла. Хезмәттәшем алар белән очраштым. Так, девочки, вот так берем. Хәрби хезмәткәрләр өчен чәйләр һәр вакыт хуш исле була, чөнки тернәкләндерү үзәге хезмәткәрләре тәмле һәм файдалы үләннәр өсти. Сама лично я собираю себе на садовом участке. У меня растет душица, у меня растет мята, ромашка. Сушу и потом приношу вот сюда девочкам. Өлкән шәфкать туташы да читтә калмый, гуманитар ярдәм җыйда, ул эш арасындагы тәнәфесләрдә катнаша, аннан соң да кала. Так как они защищают Родину, я думаю, что нашими руками наших детей мы их оберегаем. Они наши крылья, мы для них крылья. Хезмәт һәм социаль көнкүреше юнәлеше буенча дәресләрдә балалар хәрби хезмәткәрләр өчен саклагыч чебурашка тегәләр. Аны флистан ясыйлар, тәнен, башын һәм аякларын синтепон белән тутыралар. Мне нравится шить чебурашку, потому что я учусь новым навыкам. Нам всегда присылают они фотографии. У них то на петличке, то на где-то там на пуговичке, где-то на рюкзачке, а где-то и там даже и в танке был. В машинах был, висел вот на стекле. Поэтому мы узнаем сразу, говорим, это наш чебурашка. Бүген волонтерлар һәм активистлар рәхмәт хатлары алдылар, әмма битараф булмаган чалларның сүзләренә караганда, алар моны бүләкләү өчен генә түгел, ә йөрәк чакыруы буенча эшлиләр. Шуңа күрә киләчәктә дә хәрбиләргә ярдәм итәргә планлаштыралар. Лилия Гатина, Лейсән Гамдрашитова, Тохир Бикметов, яңалыклар.
Біз сізге жеткіресі соңғы мәліметі біз еді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білін сау болашам, исен сау болығыз. Вакос Челны. Эксклюзив на Тенет. Условия, которые не повторятся. Цена от 1 миллиона 899 тысяч рублей и полный бак бензина уже залит. Акос Челны. Приезжайте за лучшим предложением. 24 июля в 19:00 ресторан «Кинза» встречает гостей. Суперзвезда 90-х невероятная Альфина Азгамова, восходящие звезды Хаят и Руслан Керамеддинов. Приходи на концерт сам, подари билет родителям, устрой незабываемый выходной в ресторане «Кинза». Поставьте точку в бесконечном поиске мебели для вашего дома. Добро пожаловать в новый современный двухэтажный мебельный центр «Мебель и точка». 3000 квадратных метров мебельного пространства от российских и зарубежных производителей. Наш адрес – Ахметшина, 119А.